Бусы Хабирова Рәмзия апа түгелме? Әйе. Ул түгелме? Юк, юк, ул түгел. Ул җырлый иде элек клубта эшләгәндә. Менә бу ансамбльне тоже бундый ансамбль булган бит инде элек Сабада. Бу шул Рәфикъ. Шарифуллин, әйе. Шытсыныкы. Кемнәр бар, кемнәр юк име? Кемнәр бар, кемнәр юк. Бусы Рөстәм, теге имам, нидәге? Мәчеттәге Рөстәм абый. Зиннуров? Әйе, Зиннуров. Шул ул. Әйе, әйе. Шуның бабасы бит инде менә бу абый. Әйе, Зиннуров, әйе. Сукыр. Атасы, атасы, әйе, әйе. Атасы булган, күзе сукыр Әйе, Рөстәм. Әйе. Шунда очрашуга килгәннәр болар. Менә җырлыйлар да, колагы ишетми инде моның инде. Монда бер әби дә Менә утыра. монысы Рәмзия менә. Әйе. Монда нидә утыра әле? Теге элек больницада эшләгән ул Зиннәт абый хатын. Кадәргеме? Әйе. Бу урамда шулай итеп утыралар матур. Өлкәннәребез инде шул матбугатның төп укучылары. Без аларга таянабыз. Әйе. Алга таба да шәт безнең укучыларыбыз булыр буласыз дип ышанабыз инде. Газета бетәргә тиеш түгел. Андый бумажный вариант, кәгазь варианты сакланып калачак дип уйлыйм мин. Любом очракта да инде. Алга таба да Миңле апаларның, Әйе, ападан шигырьләр көтеп калабыз. Безнең китап чыгарган кешеләр. Мирәния апа яза, Шәмсетдинов ул туктады. Юк, миңа кирәкми. Булсын, ничек кирәк Язган ул? юк минем. Шулаймы? Язаегыз бит. Менә кичә сырлаган идем әле, теге сезгә әйткәннән түгел, теге җибәргән түгел, кичә сырлап алдым, сөйлимме берничә куплет? Әйдә әле. Саба таңнарына. Әйдә. Хөрмәтле Саба таңнарым. Калыная барасың, 90 ел узып китсә дә, һаман да яшәрәсең. Сабаның саба таңнарын гел күңелемдә йөртәм. Сабаның саба таңнарын гел һәр вакыт күңелемдә, аерылмаска иде исәбем яшәгән гомеремдә. Саба таңнарын яратам, һәр вакытта үз итәм. Киләсе көнен исәпләп, чак кына сабыр итәм. Сабаның саба таңнары, чын тарихның чал йөзе, сугыш чоры авырлыклар язылган һәрбер сүзе. 90 яшең белән котлыйм, ерак түгел йөзгә дә. Сәламәтлек, ак бәхетләр, уңышлар телим сезгә. Менә бүлмәләрне күрдегез, бу зданиегә инде без 2012 елда күчендек. Рәхмәт инде Рәис Нургалиевичка, Рөстәм Нургалиевичка. Ул вакытта газетаның бит инде бюджетта түгел, акчасы юк. Әллә нәрсә без майтара алмыйбыз, үзебез әнә шул реклама белдерүләрдән үзебезгә үзебез акча эшлибез дә, шуннан көн күреп яшәп ятабыз дигән шикелле. Ипи дә шул, шикәре дә шул, чәе дә шул инде безнең. Шул вакытта мөрәҗәгать иткәннән соң, беләсез инде иске бинаны безнең иҗат үзәге янында элеккеге бу бит инде райком бинасы, шул чорлардан калынган бина, ул инде нигезе аскан елгылары тузып бетеп, иңә башлаган здание. Без инде кайчан-кайчан булыр икән, үзебез исән-сау булсак, тәрәзәләр кайсы якка ачыла дип йөргән вакытларда менә шушындый мөмкинчелек туды да, без мөрәҗәгать иткәч, алар инде Рәис Салмыш башта уйлабрак калды, аннан соң инде хуплады, рөхсәт бирде дә, финанс ягыннан инде без хат язып, Рәис Салмышның ярдәме белән президентка мөрәҗәгать иткәннән соң безгә менә шушы итеп, шушындый бинаны эшләп бирделәр. Без инде аңа сөенеп бетә алмыйбыз, Аллага шөкер. Менә 12 елдан бирле безнең монда бер ремонт кергән юк. Кайдан нәрсә? Әнә коридорда табигать әзрәк кенә безгә каршы килде, коридордан идәнен күтәрде. Монда җирнең су якын булу сәбәпле котельныйның стенасын яра һәм менә коридорның идәнен шулай күтәрде дә без инде үзебездән кулдан килгәнчә генә ябыштырган куйдык. Торырмы юкмы, тагын инде вакыт күрсәтер. Элеккеге шикелле түгел инде коллектив хәзер безнең. Монда инде егермешәр, утызар кеше эшләгән чорлар, типография дигән бүлек бетте бит инде ул безнең. Хәзер кердегез, күргәнсездер инде, ризограф белән эшлибез. Ул инде кемнәр заказ бирә безгә, оешма организацияләр, нинди бланклар кирәк, аларны без инде печатьләп бирәбез. Но безнең лицензиябез дә юк, бернинди документыбыз юк. Без инде бары тик үзебездән ярдәм итәргә тырышабыз. Читкә йөрмәсенгә эзләнеп, ул бит көндәлек кирәк, кәгазьсен башка бармый эш, шул кәгазьләрне ясап бирәбез инде.